Изки газеттердә халык язмышы, ил тарихы. 1917 елдың июлендә Башкорт газеты нәшер ителә башлай. Оның мөхәррире Сәгыйть Мәрәсев була. Газеттің лозунгы былай яңгырай. Яшәһен халык демократияһына корылган федератив республика, яшәһен сикләнгән ерле хөр Башкорт иле. Был басма биттәрендә һәр азна, һәр вакыйга буенча яңалыктар яктыртыла бара. Башкорт гаскәре оештырылып, уга мобилизация башлангас, Шаякзада Бабичтың Башкорт гаскәре маршы дигән шигыры басыла. Ул борынгы эскадрон көенә йырланган. Бұл көйді шагыйрь мандолина сиртеп уйнарга яраткан.